Жанлы гараж қабызылды. Ілігіліктен ойлап табушыларға жанлы гаражлар ярдәмгә килгән. Ягъни һәм инженерикслар. Газ. Тяга. Рема. Диз. Һәм теге ничек әле? Әйе, мозго. Һәм игътибар. Баш инженер Тимми. Жанлы гараж. Шортлаган шөкілу. Сәлем, Тимми. Бәлки топ ойнарбыз. Я су қап ойынын. Юк, дәшми тұруда сен мені жеңәшәксің. Сәлем, Ксю. Әти миңа бүгін гаражда жиыштырға құшты. Біләсіңме, үйні жиыштырғанды мен ғадатта көп әйбір табам. Бүләк алғандай болам. Сен миңа бірәр нәрсә бүләк итәрсің бит? Не, әгәр тапсам, бүләк итәрмін. Бигрәк қызық сен. Дұрысырағы мен бүләкні көтәрмін. Көтәм. Ту. Жанлы гараж қабызылды. Міне біті. Сәлем, Тимми. Нәрсә эзлибез? Бірер нәрсе. Үзім дә білмейм. Гараж, Ксюға нәрсә бүләк итәргә? Гараж бүләк ит. Шояртам. Элек-электән иң яхшы бүләк дип үз кулларың белән ясалганы саналган. Кирәкмәгән шупшар. Ого, сабын куыклары. Каян чыкты алар? Апти. Менә яңа уенчык та бластер. Сабын куыклары белән. Куаклары белән. Кара син, бәләкәч бластер ширләп киткән ахрысы. Инженерикслар, аңа нәрсә булган шуны ачыклагыз. Ә мин соңрак килермен. Бер табасым бар. Мин белдем, бар сәбәп куыкларда. Алар артык аз чыга. Шунлыктан без синнән сабынлы турбы өргеш ясарбыз. Инженерикслар! Ничек уйлыйсыз? Ксюга бу супер-пупер рупорны бүләк итсәм буламы? Әллә ахитерлек түгелме? Ярар, башка җирдән эзләп карыйм. Әйдә, апгрейд! Әйе, күчмә сабынлы су өргеш ясаячакбыз. Кунагыбызга иң яхшы сабын ремәсе китерегез. Киттек! Барда шикешәк булыр. Карагыз, бластерның хәтта шатлыктан күзләре яшьләнде. Шатлыктан. Тест-драйвка әзерләнергә. Мин бүләк таптым бугай. Күрәсезме? Инжир! Апгрейд димәкче буласыңмы? Бар кешенә җилләткечне кабызырга. Бер нинди бүләк тә таба алмадым. Ярар, уенчыкны карыйм әле. Бу бит минем эшләпәм. Югалттым дип уйлаган идем. Исән бул, бластер. Синең сабын куыгына аллергия башланган ахрысы. Аллер, нәрсә ул? Шундый ватылума? Нәкъ шулай. Минем менә эшләпәгә аллергия. Бластер башкаларны кабатлаудан башкага ярамас ахрысы. Кабатларга дисеңме? Сәбәп куыкларда. Бәлки Ксюга бу супер-пупер рупорны бүләк итәргә. Кабатларга. Бер фикер бар. Тим музыка. Монда биеп йөргәнче бүләк эзләсин. Үз тамгабызны салабыз. Шәп апгрейд! Бик
әйбәт анысы. Тик бу нәрсә. Мен мозга, менә кулланма кагазы. Әгәр ышанмасагыз, мин дә бернинди дә кулланмай. Менә шәп, менә бу драйв. Тими! Мин кире ойладым. Миңа бүләк кирәкми. Әйдә берәр нинди уен уйныйк. Җанлы гараж, куркыныч бар. Ничек? Җыештырдыңмы? Ничек? Җыештырдыңмы? Ого! Нәрсә бу мине бүләкме? Тими, син даһи! Мин Тими! Гаражда шундый озак утырам, үзем дә тиздән гараж булам. Мин Тими! Мин гараж! Әйттем бит мин. Иң яхшы бүләк үз кулларың белән ясаганы. Иң мөһиме кирәкмәгән шөпшәр гына булмасын. Кара, менә дигән эшләпә. Мультфильм Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.